сіз һәр вакыт шундай җиңел, рәхәт итеп җырлыйсыз һәм сәхнәгә чыгу белән янып, нур сибеп торасыз. Композитордан bütün нәрсә тора. Драматургия булырга да тиеш бит әле, аның бит киләчәккә дә карыйсың, аның җыр гына түгел. Үзенә карата бер тарих булырга тиеш. Җырларыгызның тематикасына килгәндә, аларда инде ничектер яшәү яме, яшәү теләге, тормышны ярату һәм шул вакытта милләтебезгә мәдхия ярылып ята кебек. Иске халык җырларында ничек булса да яңартып була бүгенге көндә. Белүемчә, сез шигырьләрдә укырга яратасыз. Шигырь ул менә җырның фундаменты. Тулы хис, туган хис, чын хис. Артист ул артист. Аны менә җырчы гына түгел. Бүгенге көндә халкыбызның күпчелеге опера сәнгатен кабул итәргә, аны аңларга әзерме? Иҗат саклап кала телебезне. Дин саклап кала. Илһам абый сүзләре бу. Күзләреңә бер каравың җитә. Барлык кайгыларым югала. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Миңа калса, тапшыруыбызның бүгенге кунагына сыкланмаган кеше юктыр. Аның кебекләр сирәк. Ул искиткеч үзенчәлекле талант иясе. Аның җырларында халкыбызның моңы да, яшьлек дәрте дә, алга омтылыш яңа караш табар. Кунагыбыз яшь талантлы җырчы Илгиз Мөхәддинов. Хәерле көн, исәнме Илгиз? Хош килдегез. Ничек кәефләрегез? Аллага шөкер. Бүгенге көндә хәерләрбез, Аллага шөкер. Барсы да тәртиптә. Амин. Сезне күрергә без бик шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт, Мин дә сезгә килгән өчен бик шатмын. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511-99-66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 88-532-55. Илгиз, әңгәмәбезгә күчкәнче башта инде сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Ул инде сезнең хакта иҗатыгыз турында булыр. Бергәләп карыйк әле. Игътибар экранга. Студиябезнең бүгенге кунагы үзенчәлекле тавыш иясе Илгиз Мөхәддинов. Татар эстрадасының яшь, өметле, моңлы җырчысы. Республика күләм генә түгел, бөтен Россия һәм халыкара җыр бәйгеләре җиңүчесе. Илгиз Казан егете. Балалар бакчасында ук җырлый башлый. Мәктәп елларында да музыка белән актив шөгыльләнеп, тормыш сукмаган Казан музыка көллиятенә илтә. Бирдә татар халык җырлары бүлегендә белем ала. Соңрак укуын консерваториядә дәвам итеп, опера җырчылары әзерләүче бүлекне тәмамлый. Тора-бара җырлап кына калмый, үзе дә җырлар иҗат итә башлый. Композиторлык сәләтен үстерә. Бүгенге көндә дистәдән артык җыры бар. Халык аларны яратып, бик җылы кабул итә. Илгиз Мөхәддинов үзендә моңны да, операны һәм шул ук вакытта эстраданы да берләштерә алган шәхес. Бүгенге йөзләгән җырчы арасында ул әле яшь булуына карамастан, үз йөзе, кабатланмас тавышы, ачыклыгы, белемгә, яңалыкка омтылышы, музыкаль зәвыгы белән аерылып тора. Бу чыннан да шулай. Илгиз, мин үзем дә чын мәгънәсендә сезнең иҗатыгызны зур кызыксыну белән күзәтеп барам. Ул моң, ул харизма, ул буйсын миңа калса барысы да үз урында. Әфәрин дип кенә әйтеп куясы килә. Амин, рәхмәт Һәм аннан шуңа да игътибар иткәнем бар. Сез һәр вакыт шундай җиңел, рәхәт итеп җырлыйсыз һәм сәхнәгә чыгу белән янып, нур сибеп торасыз. Менә гадәттә нинди дә булса яңа җырга алынганда, сез нәрсәдән эшне башлыйсыз? Сәхнәгә чыкканчы җыр нинди юллар үтә? Күп зур юл үтә. Гомумән аның вакыты да кичкенә түгел. Кайсы бер җырларны ел, ярты ел дип язылына. Авторлар белән күрешеп, сөйләшеп алабыз башта, нәрсә турында була җырны инде менә шулай итеп. Аннары жанрын, стилен эзлибез, әлбәттә. Гомумән кайсы бер композиторлар белә инде нинди жанрда булган икән, инструмент якларын карыйбыз. Һәм инде иң яраткан вакыт ул студия вакыты. Bütün нәрсәне яздырып, берничә дубль эшләп, берничә ниндидер рифлар табып, уен карауларында да, үзебездә дә тавышлар яздыру. Иң татлы шак шул. Чөнки
Сиңа беркемдә комачаулый, син нәрсә телисең, нәрсә күрәсең, шуны эшлисең. Монда инде барыгыз да киңәшләшәбез. Бөтенебез дә киңәшләшәбез. Композитордан бөтен нәрсә тора. Чөнки аның карашы иң беренчедән иң менә мөһим аның карашы. Аннары инде без үзебезнекенә кертәбез. Чөнки драматургия булырга да тиеш бит әле, аның бит киләчәккә дә карыйсың, аның җыр гына түгел, үзенә карата бер тарих булырга тиеш. Һәм менә шул иң кызык моментларның вакыты ул студия эше әлбәттә. Менә хәрәкәтләргә килгәндә. Хәрәкәткә килгәндә, бу инде менә студияның беткәч, кайсы бер җырларга җитә, җырларга килгәндә, без биючеләр белән күрешәбез. Әлбәттә, алар безгә күрсәтә нинди булса да хәрәкәтләр. Мин үзем консерваториядә дә булгач, төрле ниндидер постановкаларда да булгач, алар белән аралашам. Алар миңа һаман булышып торалар. Сораган чакта да, кайсы вакытта сорап та тормыйм. Алар бигән күреп, аңлап, нинди җырда, нинди булса да элементларны күрәм икән, шуларны алам, исемә калса. Чөнки ул менә эффектны бик матур булырга тиеш дип, менә бу җырга туры килергә тиеш дип карыйм. Һәм инде моңа бүгенге көнгә хәтле бит инде мастерлар булган ие. Телевизордан да күрәсең, нинди булса да кумирларың бар, шуларны карап үтәсең дә, аларның ниндидер фишкаларын аласың әлбәттә. Менә шулай димәк җыр туа, шулай образ туа, шулай итеп ничектер менә сиңа карата шундый карашың туа әлбәттә. Менә җырларыгызның тематикасына килгәндә, аларда инде ничектер яшәү яме, яшәү теләге, тормышны ярату һәм шул вакытта милләтебезгә мәдхия ярылып ята кебек. Моны инде сезнең күңелегезнең чагылышы дип аңларга кирәктер. Чагылышы, чөнки туган якны яратмыйча ничек яшәп була. Мин үзем дә Казаннан бер 2-3 көнгә китсәм дә мин тартылам. Туган як. Монда туган як, туган җир, әти-әниләр, гаиләм монда, дәвәниләрем. Ничек инде мин үз туган яннан ничектер китергә. Бернинди уйларымда да юк. Әлбәттә, кая булса да укырга, барырга киләчәктә уйлар бар, ләкин озакка сузылмый икән мин ул укуны. Икенчедән, мәхәббәтсез яшәп булмый. Җырларымда елмаю, яшәү рәхәте дигән сүз. Әлдермештән әлләрмәндер дә әйткән бит инде. Мин елмая дип, миңа карап ничә кеше елмая. Шулай итеп, мин елмая дип, ничә кешене елмайтырга тиеш мин бу дөньяда. Менә төп максат шулайдыр инде. Менә ничек уйлыйсыз? Бүгенге көндә җырларның тематикасына ниндидер шикләүләр кирәк микән? Без бит инде барыбыз да беләбез, сәхнәдә нинди генә җырлар яңгырамай. Шикләүләр нинди булса да цензура булырга тиеш. Чөнки безне яшьләр дә тыңлый. Яшьләргә аңлатырга кирәк кичкенә вакытта нәрсә ул начар, нәрсә ул яхшы. Һәм нидер булса цензура булырга тиеш. Минемчә, тема ягыннан караганда гомумән темалар күп. Төрле темаларга җырлар була. Жанрлар, стильләр яктан караганда кыслалар булырга тиеш түгел гомумән. Чөнки эшләп карамыйча син аңламыйсың нәрсә кирәк икән татар дөньясында. Рок та бүгенге көндә яхшы барачак. Фанк та бара, соул да бара, фолк та бара, теге старинный, иске халык җырларында ничек булса да яңартып була бүгенге көндә. Һәм бернинди кыслалар булырга тиеш түгел, минемчә. Аны вакыт күрсәтәчәк. Кирәкме, кирәкме икән ул? Бүгенге көндә кемдер булса да сиңа ай-ай, ярамый алай, кирәкме дип дисәләр, минем уйламыйча тыңларга кирәкми. Син тырышып кара. Дөрес булмаса, син аны аңларсың. Сен халык әйтәчәк аны, син аны беләсең гомумән үзең. Илгиз, менә белүемчә, сез шигырьләрдә укырга яратасыз. Социаль челтәрләрдә сезнең Илмира Җәлилова белән бергә укыган шигырыгыз бар. Бик матур шигырь дип әйтергә кирәк. Менә киләчәктә менә бу эшегезне дәвам итәрсез микән? Дәвам итәм. Көненә 1-2 шигырь гомумән табарга тырышам мин. Хәзер бүгенге көндә мин күп шагыйрьләр белән таныш. Аларның бөтенесен әйтеп китсәң дә, Илмира Җәлилова, Резидә Губаева, Гөлүсә Ватталова, Булат Ибраһимов, Розалия Мөхәммәтҗанова, күбалар бөтенесен хәзер теге фамилияләр әйтеп китсәм дә, теге гафу итәм, бөтенесен әйтеп китмәсәм дә, аларның шигырьләре бик бай. Шигырь ул менә җырның фундаменты. Тулы хис, туган хис, чын хис. Шул хискә карап композитор да кызыксына. Үзендә җырлар язгач, мин
бик шетерекле карыйм ул якка шигырьләргә. Үземә менә бик тирән булса да, әлбәттә, шигырьнең үз көе бар аның. Аны бары тик отып кына ишетеп алырга кирәк укыган чакта. Аны башта былай гына укыйсың. Аннары зурайтырып теге раскрытый формада шикелле укый башлыйсың театрдагы шикелле. Һәм шулай итеп туа җыр киләчәктә дә. Мин аларны бик каты яратам. Бөтенесендә алар бик ачык кешеләр. Һаман безне шатландырып торалар яңа җырлар белән. Амин, шатландырып торыгыз безне, хәзер дуслар. Һәм белүемчә инде сезне безнең җыр проекты дуслаштырды. Әйе, бу бер лаборатория, бик зур рәхмәт Яуза Гүзән Рамзиловнага. Безнең җыр проекты ул менә лаборатория яктан караганда безгә яшьләр, яшь-үсмерләргә бик зур платформа ачты. Үзебезне таныштырыр өчен, белер өчен, кайсы бер без бит ул лабораториядә төрле төбәкләрдән килгән кешеләр, Башкирия, Чаллыдан да килгән, теге Альметьевтан да килгән бөтен шагыйрьләр дә, композиторлар да булды. Һәм әлбәттә без шул проектта бөтенебез дә күрештек, таныштык, белештек нәрсә, кемгә нәрсә белән кызыксына, кемгә нәрсә кызык, һәм әлбәттә шул вакыттан да күп проектлар да чыкты. Минем такташ, күп җырлар, Илмира Калимуллина, Илмира белән язылган, мин Худайдан, сине Худайдан сорадым. Татлы газап, төрле, мин Казанга, бөтенесе популяр, мин Казанга кайтам дигән җырым бар, шул проекттан чыгып калган. Яшә сулай рад. Иң популяр җырларыгызның берсе. Иң популяр җырларның берсе. Менә киләчәк айда, менә ноябрь урталарында Алла бирсә шул ук проекттан очасы гына дигән җырны Илмира Калимуллина белән дуэтка чыгарга тырышабыз. Алла бирсә. Алла бирсә, барысы да әйбәт булыр. Илгиз, менә интервьюларыгызның берсендә минем киләчәгем ул эстрада дип әйткәнсез. Һәм эстрада гына түгел, замана эстрадасы. Һәм ул затлы эстрада булырга тиеш дип әйтәсез. Менә бүгенге көндә эстраданы затлы дип әйтеп буламы? Затлы дип әйтеп була, чөнки безнең коллегалар хәзер күп ниндидер эшләр карый. Яңа җырлар язалар. Алар бөтенесе дә зур эш эшлиләр. Шулай ук яңа ниндидер ритмик яктан карыйлар. Һәм плейлистны ачып караган саен да радионы гына әйтмим мин, интернет челтәрләрендә чыккан ниндидер музыкаль платформаларда яңа кызыклы форматтагы җырлар күп. Һәм анда бөтен нәрсә дә бар. Туган якта турында да бар, туган илебез турында да, мәхәббәт турында да, сагыш турында да, әти-әниләр турында да, балалар турында да. Менә күптән генә түгел Арина Шәрифҗанова белән Илмираның чыккан җыры "Улым" дип атала. Бик матур җыр. Әйе, әле мин менә иң беренче искә төшкәне бугай җырларның берсе, алар күп бит әле. Күп. Һәм киләчәктә дә мин коллегалардан зур матур җырлар көтәм. Үзем дә тырышам, Алла бирсә, арттан калмаска, бары тик алда гына бергәләшеп барырга язсын барыбызга да. Менә димәк инде төп максат итеп шулай да эстраданы куясыз, шулай бит? Төп максат итеп, бу итеп тул итеп әйтмәс идем, чөнки артист ул артист. Аны менә җырчы гына түгел, син артист. Мин баш тартмыйм, бийдә белергә тиеш, мин шигырьдә сөйләргә тиеш, мин гомумән сөйләшә белергә дә тиеш, җырларга да тиеш, җырлаган чакта биергә дә тиеш, төрле хәрәкәтләр эшләргә тиеш. Операдан да баш тартмыйм мин, халык җырлардан да баш тартмыйм, академик җырлавындан да, эстрададан да баш тартмыйм. Чөнки син артист, син бөтен нәрсәне эшләргә тиеш. Шулай итеп әйтер өчен. Юкка гына 9 ел буе без шуңа ирәндек. Без әзер анда ибергә. Илгиз, менә миңа калса, быелгы елның иң популяр проектларының берсе ул инде Кара Пулат проекты булгандыр. Һәм анда сез төп рольләрнең берсен башкардыгыз. Менә ничек уйлыйсыз, бүгенге көндә халкыбызның күпчелеге опера сәнгатен кабул итәргә, аны аңларга әзерме? Әзер дип уйлыйм, чөнки безнең татар халкы гына түгел, урыс халкы да төрле төбәкләрдә, якын булган төбәкләрдә дә килеп карыйлар. Аңлавымча, ниндидер интервьюда алганда, гомумән ниндидер чит каналларда булды шикелле.
Опера ул шундый жанр, аңа тел бәйләнергә тиеш түгел дип уйлыйм. Чөнки без бит Италия ниндидер булса да итальянский опера тыңлыйбыз, безгә бит безнең телен аңлабыз, безнең көен тыңлыйбыз, безнең артистларын карыйбыз, безнең сюжетын карыйбыз, диме? Элек менә караганнар бит инде индийский фильмнарны теге белмичә телне. Нәкъ шулай ук сокланабыз шуңа. Тел ул бары тик нигез. Менә кем итальянецлар үз операсын яратырга тиеш, чөнки алар телен белә. Ә без нигә үз операбызны яратырга тиеш түгел? Ул гында бит безнең тел. Безнең тел, әлбәттә, ул менә иҗат саклап кала телебезне. Дин саклап кала. Илһам абый сүзләре бу. Бүгенге көндә татар җырында, татар моңында әйтеп киткән Илһам абыйның видео сүрәтендә әйтелгән сүзләр. Иҗат белән дин саклап кала безнең телебезне. Менә татар моңы дип әйтеп үттегез. Ул инде безнең күптән түгел генә үтеп китте, һәм әлеге бәйгедә дә сез инде үзегезне күрсәттегез һәм академик вокал номинациясендә җиңү яуладыгыз. Менә ничек уйлыйсыз? Менә мондый бәйгеләр безгә кирәк микән һәм алар киләчәктә яшь башкаручыларга ярдәм итәме? Кирәк. Менә шул Илһам абый әйткән сүзләре дә нәкъ шул конкурска туры килә. Чөнки яңа исемнәр аңлар өчен, киләчәк буын үстерер өчен безнең халык җырларыбыз, ретро җырларыбыз. Ул күптән генә түгел бит әле менә яңа җырлар иде. Бүгенге көндә ретро җырлар. Шәхесләребез калдырган безгә күп җырлар, име? Ул аранжировкалар бүгенге көндә дә бөтенесен карап бетерелмәслек бит әле. Әлбәттә, ул кирәк менә безнең моңыбызны саклап калыр өчен, җырларыбызны саклап калыр өчен шул телгә дә килгәндә төрле вариантлар булырга тиеш бит инде шул синтезны тотыр өчен. Әлбәттә, сүз дә, менә татар сүзе дә, татар моңы дә бөтен нәрсә кирәк ул. Бөтен нәрсә кирәк. Бу үсеш без үзебез яктан яшь буынга калырга тиеш нәрсә булса да. Алар белер өчен менә шулай булган иде, менә шул вакытта, менә бу вакытта булай булачак, менә без үсәбез икән дип аңларга тиеш. Ул безгә кирәк икән, безгә хәтле үстергәннәр аны дип аңларга тиешләр шуны. Әлбәттә. Бездә инде чиратыбызда сезне әлеге зур һәм лаеклы җиңүегез белән котлыйбыз һәм алга таба да яңа үрләр теләп калабыз. Илгиз әлеге бәйгенең репетиция өлешендә безнең хәбәрче бездә булып кайтты. Хәзер әйдәгез, хатирәләрне яңартып алыйк әле. Игътибар экранга. Илгиз Мөхәддиновның исеме берничә проект белән янәшә яңгырый. Шуларның берсе татар моңы фестивале. Бу гаҗәп тә түгел. Үзенчәлекле тембры, моңлы тавышы, халык көйләренә булган мәхәббәте аша тамашачысы күңеленә юл тапкан җырчы ул. Бөтен нәрсә гаиләдән килә дип торам. Чөнки балачакта да без теге байлап яшәмәдек һәм безгә ниндидер әдәбиятка кызыктыру белән әти белән әни, дәвәни, апа менә булышты. Беренче укытышым Ибатуллин Рамил Мөниричкил булган иде 9 ел. Минем белән һаман көн саен дәресләр алып барды, яңа җырлар өйрәндек. Иң истә калган ул әлбәттә иң беренче авыр җыр дип уйлаган идем мин 14 яшьтә. Рамай җыры булды, татар халык җыры һәм шул Рамай җыры белән мин көлияткә киреп килдем. Яңа буын җырчылар арасында шын мәгънәсендә милләтебез, халкыбыз, мәдәниятебез өчен җайлатып йөрүчеләр булуы аеруча сөендерә. Татар теле, сүзе, моңы беркайчан да югалмасын. Киләчәктә бары тик яңа җырларда чыксын. Шул ук ретро булган җырлар булган иде заманында. Яңа җырлар, бүгенге көндә алар ретро җырлар. Менә безнең буынга да килеп ләксен, безнең яңа җырларыбыз ретро җырлар булып калсын дип. Искиткеч башкару, әфәрин дип әйтәсе килә. Илгиз, менә сезнең иҗатыгыз турында шул вакытта фикерләрегез хакында сөйләшеп киттек берникадәр. Бәлки инде тамашачыларыбызга бүләк итеп берәр җырыгызны да башкарып китсәгез, бик шат булыр идек. Менә бер ретро җыры миңа әлдә син бар әлдә дөньяда дип атала. Мин инде бер җырлаган һәм шуны бүләк итәсем килә. Әйдәгез. Күптән инде әйтер сүзләрем бар, кем уйлавын күңел түрендә.
Ayga qarap әйтәм серләремне. Ay tapşırsın sina sirrimni. Gözlerine bir qarağın jite. Barlıq qaygılarım yoğallar. Elde sin bar əli bəxtime. Elde sin bar əli dünyada. Gözlerime bir qarağın jite. Barlıq qaygılarım yoğallar. Elde sin bar əli bəxtime. Elde sin bar əli dünyada. Eskitkiş Виктор рәхмәт Илгиз. Шуның белән инде безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашып килә. Бәлки тапшыруыбызны йомаклап, алга таба планнарыгызны да әйтеп бетсәгез? Беренчедән бик зур рәхмәт яусın сезгә барыгызга да, безне карап торган өчен, безне күзәтеп торган өчен. Киләчәктә дә үзебезнең концертларыбызны оештырырга тырышырбыз, планнарыбызда бөтен нәрсә бар, бөтен нәрсәне туплап йөрибез, җырларны да, костюмнарны да, утларны да, бөтен тавышларны да. Киләчәктә Алла бирсә шул концертлар залында сезнең белән күрешергә Алла Раббым рөхсәт бирсен инде. Амин, шулай булсын дип истәп куясы килә. Илгиз, чыннан да сезгә алга таба да зурдан-зур уңышлар телибез. Иҗат дәртегез сүрелмәсен. Яңадан яңа проектлар теләп калабыз. Килгәнегез өчен тагын бер кат бик зур рәхмәт сезгә. Саубуллашасыбыз да килми. Шулай бар, шулай генә. Бик зур рәхмәт, саубуллашабыз. Рәхмәт яусın, сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Җыр безнең юлдашыбыз, җырлап яшик. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.